Ерак Тольятти шәһәреннән безнең тапшыруга матур котлау хаты килде. Бүген бар җиһан җылылыкка төренеп, җиләк, хуш исле чәчкәләргә тулы 7 июнь көнне безнең кадерле кешебез, яраткан апабыз, Иске Зеленая авылында гомер кичерүче Азизова Алия Абдрашид кызы 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Шул форсаттан без якыннары, сеңелесе Дамира, тормыш иптәше Рушан, балалары Венера һәм Илдар, оныклары Юлия һәм Олег, сеңелесе Алсу, кызы Алина, аны матур юбилее белән котлап, иң җылы теләкләрне ирештерәсебез килә. Җырларда җырланганча, әнкәй безне 5 баласын сөннән алып кайткан дигән шикелле, бер көйчак чәчкәсе булып, 5 шатлыгы да, кайгысы да булып үстек. Алия апабыз гаиләдә икенче иде. Безне язмыш җилләре артык башларыбыздан сыйпамады. Бик яшьли дигәндәй, әтисез калып, яртылаш ятимнәр әниебезнең бер ялгыз кулына калып, кочагына сыенып көн күрдек. Өлкән абыебыз һәм Алия апабызга бар авыр эшләрне дә үз өсләренә алырга туры килде. Газиз әниебез бер дә каушап калмады. Үз-үзен кулына алып, безгә күрсәтмичә төнлә генә мендәрләрен юешләтеп елап, көндезләрен безнең өчен эшләп, барыбызны да матур тәрбияләп, укытып, олы тормыш юлына бастыра алды. Мең рәхмәт Газиз әтиәниебезгә. Урыннары Раббым җәннәтләрдә булсын иде. Балачакны бүген искә алам. Әниебез мәрхүм эшкә чыгып китә, ә инде хуҗабикәгә тиешле булган эшләрне барысын да Алия апабыз башкара. Без аның янында йөгереп, ярдәм итеп йөрибез. Ул безне бар эшкә дә өйрәттек дисәк, ялгыш булмас. Әгәр берәр кушкан йомышын дөрес үтәмәсәк, яңадан кайтарып, икенче тапкыр җиренә җиткереп эшләтә торган иде. Әни кайтканчы, бар эшләрне дә төгәлләп куя идек. Гомумән, апамның куллары алтын. Кайсы эшкә алынмасын, барысын да булдыра. Без барыбыз да дуслыкта, җан тынычлыгында, татулыкта үстек. Апам мәктәпне укып бетереп, Сызрань шәһәрендә укуын дәвам итте. Аннары язмыш сылтавы буенча янәдән туган авылыбызга кайтып, Заря коммуна колхозына эшкә урнашты. Шунда ук ул үзенең булачак тормыш иптәшен, җизнәбез Азизов Мөнир Изятулла авылын очрата. Алар матур гаилә корып, 400 елдан артык инде гомер итәләр. Икәү бергә, бер кашыктан башлап, үзләре өй куеп, матур, сыкланырлык яшәп киләләр. Кайнана кайнатасы белән бер авыздан булып, гомере буе бергә хөрмәтләп яшәделәр. 2 кызы, Римма һәм Гүзәл, улы Рөстәм, аларның күз нурлары булып, яшәүләренә олы мәгънә өстәделәр. Гомере буе жизни белән алар безне туган авылыбызда бик ачык шат килеш, тулы табын, киң күңел белән каршылап озатып тордылар. Бүген дә инде туган йортыбыз ябык булса да, туган авылыбызга кайтып, үз нигезебезне күрү мөмкинлеген тудыра алалар алар. Мең рәхмәтле без сезгә аның өчен. Апабыз да, җизнәбез дә бик киң күңелле, олы йөрәкле кешеләр. Апабыз кайнана кайнатасын да, әниебезне дә соңгы көннәренә кадәр тәрбияләп, ахыр юлларына да озаттылар. Без аларга мең рәхмәтле. Раббым, әти-әниләрне үзләре олылаганча, аларны да картлык көннәрендә бала оныклары олыласын иде. Олы шатлыклары булган 4 оныклары, Лиана, Динара, Ильяс һәм Кәрим, әби-бабаларын бик сөендереп яшиләр. Гомерләре бушка узмаганнары аларга карап аңлый торганнардыр. Апамны туганнары да, күрше-күлән, авылдашлары да бик хөрмәт итәләр. Заря колхозында гомере буе намуслы килеш эшләп, ул лаеклы ялга чыкты. Апабыз хакында авылдашлары бары җылы сүзләр белән генә телгә алалар. Ул гел елмаю килеш сөйләшә. Кирәк чакта киңәшләрен дә бирә. Ачык, шат кеше. Анардан гел позитив килеп, яшәргә дәрт бирү кеше ага. Тормышлары жизни белән аларның шөкер Аллага сыкланырлык. Яраткан апабыз
күп кырлы талант иясе. Аш суга ысталыгы, бакча тутырып үстергән гөлләр, чәчәкләр яратуы, бакчасында үз куллары белән башкарган хезмәтеннән, җәен кызарышып пешкән җиләк-җимеш яшелчәләрдән ясалган сый нигъмәтләре дисеңме? Ул бизәп ясалган кул эшләре генә дә күз явын алырлык. Кадерле апабыз, сине бүгенге күркәм бәйрәмең, юбилеең белән чын күңелебездән тәбрик итәбез. Сиңа саулыкның иң ныгын, гомернең иң озынын, бәхетнең иң зурысын телибез. Алдагы тормыш юлыңда бүгенгедәй якты булсын. Һәр туар көнгә сөенеп, балалар, оныклар шатлыгына куанып, аларның ихтирамын тоеп, җизнәбез белән тигезлектә, бер-берегезгә терәк, таяныч булып, без якыннарыгыз өчен һәр чак кирәк икәнегезне тоеп, сәламәт булып яшәвегезне телибез. Бәхетле кешегә олуг юбилейлар насыйп була. Матур булып олыгаеп, 60, 70, 80 тула. Быел безнең апаның да юбилее 60 яше. Апабыз да безнең өчен иң кадерле, изге кеше. Тәрбияле, тыйнак, уңган булганына шөкер итә. Күпне өмет итми генә сабыр гына тормыш көтә. Балачактан бу апабыз күпне күргән, күп кичергән. Абый белән тормыш корып, никадәр бала үстергән. Кайнанасын хөрмәт итеп, килен вазифасын үткән. Куркытмаган бит апамны авылдагы авыр хезмәт. Күрше-тирә, авылдашлар күрсәтәләр аңа хөрмәт. Хәзер инде бу апамның оныклары җиткән буйга. Оныкчыклары да туар, тиздән алар җитәр туйга. Оныкчалар туйында да булсын апа урының түрдә. Гомер атың арымыша, 100гә кадәр торсын үрдә. Син булганда авылда бар, туган нигезебез исән. Ялгышмамын, син ул апа, безнең терәгебез дисән. Ә без сиңа озак еллар апа диеп сөеп дәшик. Балаларың, оныкларың белән бергә озак кыначы гөрләшик. Хөрмәтле Алия Абдрәшитовна, Тольятти шәһәреннән җылы теләкләр белән бергә Әнвәр Нургалиев башкаруындагы «Апама» дигән матур җырда бүләккә юлланган. Аны сезнең өчен яңгыратабыз. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Берәүләр яралый, берәүләр давалый. Кемнәре юк якты дөньяның. Җаннарыма дава, белеп тоеп яшәү. Туган якта апам син барын. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исән. Шул җилләрне тоям кайта китәр. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Суга түгел уңга, салып жайлы юлга. Туганлыкны аклый, саклыйсың. Түккән көчләремне, күреп эшләремне, канатларымны үстерәсең. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исән. Шул җилләрне тоям кайта китәр. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Туган нигеземнең яклап сайрар кошы. Китмәс кошы минем күңелемнең. Абыйлардан артык җизнәм тигезендә. Бирсен Алла гомерләреңне. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү
булгансың. Туган яктан жылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада бер берәү булгансың. Туган яктан жылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың.